Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Ил көннәребезгә тынычлык һәм иминлек теләп, тапшыруыбызны башлыйбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, бүгенге чыгарылышта. Санкт-Петербургта фәнни гамәли конференция. Тынычлыкка, дуслыкка өндәүче фәнни гамәли конференциядә чит илдән 20-дән артык вәкил һәм инде Россиянең барлык төбәкләреннән дә дин әһелләре, вәкилләр катнаша. Иске Йөректән йомырка короле. Шушы зиратта дога өмет итеп торган, инде шушы Гыйззәтулла Хамидулла гаиләсеннән дога өмет иткән һәм дә аның үзенә, я Раббы, рухларына иш шат кылсаң, бу каберләрен киң һәм дә нурлы кылсаң иде. Татарстан Яңа гасыр компаниясенә 20 ел, тарихи кадр сәхифәсе. Республикабызда Татарстан радио телевидение компаниясе эшләгән чагында, йомшак итеп әйткәндә, күпме каршылыклар, күпме бәхәсләр булган. Бусы үзе бер тарих. Томскида вокалчылар бәйгесе. Подготовка шла очень тяжело. Все песни мы учили, разучивали, разучивали танцы. И вот пришли к исходному результату. Я считаю, что это результат довольно достойный. Биредә 1905 елда Россиядә беренче татар телле мөселман газетасы Нур нәшер ителә башлый. Әлеге җирлек Тукай, Баязитов кебек бөек шәхесләребез белән бәйле. Киләсе елда тарихи Җәмигъ мәчетенең 110 еллыгын билгеләп үтәчәкләр. Сүз Санкт-Петербург шәһәре хакында бара. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны бәйрәм итүгә багышланган халыкара фәнни гамәли конференция хакында сөйли башлаган идек инде. Бүген дәвам итәрбез. Санкт-Петербургта узучы тынычлыкка, дуслыкка өндәүче фәнни гамәли конференциядә чит илдән 20-дән артык вәкил һәм инде Россиянең барлык төбәкләреннән дә дин әһелләре, вәкилләр катнаша. Билгеле инде, Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев та үз чиратында әлеге конференциягә килгән кунакларны сәламләде. Проводя все мероприятия по плану, 9 декабря в Москве будет завершающее мероприятие, и все гости приглашены. Уверен, уважаемые коллеги, кто получит приглашение, увидимся в Москве. Еще раз скажем спасибо и нашему национальному лидеру, и всем, кто нам помогал. Но, как всегда мы говорим, год пройдет, а что дальше? О наследии. Все то, что было сделано в течение этого года, несомненно, будет опорной точкой роста и проведения мероприятий практически с 1 января 2023 года. Конференцияне Санкт-Петербург һәм Россиянең төньяк-көнбатыш төбәге мөселманнары диния нәзарәте һәм Санкт-Петербург хөкүмәте ярдәме белән Россия мөселманнарының диния нәзарәте оештырды. Әлеге чарага 17 илдән һәм Россиянең 20 төбәгеннән делегатлар һәм кунаклар килде. Илләрдән килгән адәмнәребезгә дә форсат бирдек чыгыш ясарга. Алар, әлхәмдүлилләһ, үзегез дә багып тордыгыз, темалары да яхшы иде, сөйләп тордылар. Безгә дә әйтәбез дә, Россия бөек бер дәүләт, аларга да без үзебезнең тарафыннан да күрсәтергә ниятебез дә иде. 1100 ел ислам динен кабул итүдә ул да безнеке бер янтыктан без баксак, ул да безнең өчен бик яхшы. Һәм тагын бер мәсьәлә әле монда бар. Менә бу Санкт-Петербургта мәчетнең төзелешен 100 ел элек тә менә кайберәүләр бераз бу фикерне яңлышыбрак дип әйтим. Урта Азиялар, Бухара ханнары төзегән дип әле хаталы фикергә керергә мөмкиннәр. Ләкин чын мәгънәсендә бу мәчет төзелешендә менә без Равил хәзрәт белән караган идек архивтагы мәгълүматны да, менә 100% мәчет төзелешенә әгәр дә инде анда иганәләр ярдәм ителсә, шуның 25% дияргә мөмкин Урта Азиянең мөселман байларыннан бирелгән булса, 75% исә татар байларының ярдәме белән төзелгән безнең мәчетебез. Шуңа күрә без исламдагы татарларның исламдагы эзен саклауны, аны барлауны һәм аны менә киләчәк буыннарыбызга җиткерүне алдыбызда зур вазифа дип саныйбыз. Традиционная религия за сильную Россию, историческое и духовное наследие ислама как фактор единения народов России. Бөтенроссия фәнни-гамәли конференциясенең пленар утырышында Башкортстан мөселманнары диния нәзарәте рәисе мөфти Айнур хәзрәт Биргалин, Луганск халык республикасы мөселманнары диния нәзарәте рәисе мөфти Илдар хәзрәт Гамбаров та чыгыш ясады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Исәнмесез. Мы без Müslümanlar, Lugansk'ta yaşayan Müslümanlar çalışıyorlar. İslam dini milletimizi saxlayabilək və onlar inkişaf olsun Lugansk Respublikada və biz ona görə iştirak edirik. Kazanda iştirak edirik, Başqırstanda iştirak edirik. İndi burada gəlmişik Lugansk'dan gəlmişik Leningrada, Sankt-Peterburg'a bizim öz sözümüzü deyək. Allah bizi hamımızı qorusun və bizə kömək olsun, yardımcı olsun və Rusiya tərəfindən bizə güclü yardım gəlir, kömək gəlir hərbi tərəfindən, humanitar tərəfindən. Allah hamıdan razı olsun, Allah hamıya yardımcı olsun. Страна большая, многонациональная, многоконфессиональная. Враги нас смотрят за нами, как мы будем себя вести. Поэтому нам сейчас нам нужно действительно объединить свои усилия, показать, что мы единая страна, которая носит миру, всему миру. Җыелуларыбыз бу илебезне саклау, илебезгә тагын да Аллаһ Тәгалә иминлек, тынычлык, бәрәкәт бирсен. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Санкт-Петербург. Иске Йөректән чыккан йомырка короле Гыйззәтулла Хәмидулла улы заманында йомырка белән сәүдә иткән. Аның төп шөгыле авыллардан йомырка җыю һәм аны чит илләргә сатып җибәрү. Гыйззәтулла бай товары Алмания, Франция, Англия, Америка кебек илләргә барып җитүе мәгълүм. Әлеге илләрнең пристаннарында, станцияләрендә сәүдәгәрнең үз вәкилләре дә булган. Гыйззәтулла байның авыл музеенда шәхси әйберләре, 1891 елда төзеткән мәчете, зияратларында кабер ташы да сакланган. Иске Йөрек авылының атаклы сәүдәгәре йомырка короле Гыйззәтулла бай турында истәлекләр кызганычка каршы күп түгел. Сакланган фотосы да бер генә. Ул анда Малмыж өязе сәүдәгәрләре арасында утыра. Әйләнә тирәдәге татар авылларыннан гына түгел, шактый ерак булган шәһәрләрдән дә йомырка җыйган ул. Моның өчен аның бригадасы да булган. Сәүдәгәрнең Малмыжда хәзерге ремонт механика заводы урынында такта яру буенча заводы да булган. Бу заводта йомырка тутыру өчен махсус әрҗәләр һәм стружка ясалган. Гыйззәтулла байның берничә кибет тотуы да мәгълүм. Көнкүреш өчен барлык кирәк-яракларны да авыл халкы шуннан алган. Еш кына товар йомыркага алыштырылган. Гыйззәтулла бай искиткеч мәрхәмәтле һәм юмарт була. Бик күп мәчет, мәдрәсәләр салдырган. Чираттагы уңышлы сәүдәдән соң ул 1891 елда Йөректә дә мәчет төзетә. Ул әле дә исән, төзек һәм Иске Йөректәге коточкыч янгыннарда да янмый кала. Аның белән безне бу авылның имамы Нияз хәзрәт таныштырды. Аллаһумма ифтах ли абваба рахматик. Мәчеткә кергәч, аның төзеклегенә хайран калдык. 130 ел эчендә агач бер дә таушалмаган. Баксаң, моның сәбәпләре дә бар икән. Ну, моны бик уйлап салганнар, чын осталар салганнар. Һәр агачны алып, һәр агачның якларын билгеләгәннәр. Һәр агачның бар төньягы, көньягы, төньякта булган ягы аның тыгызрак урнашкан була. Шул ягын тышкы якка куеп, көньякта булган ягын эчкә куеп ясалган бу мәчет. Хәзерге заман станоклары белән генә шушындый тигез итеп ясап була. Ә бу 1891 елда шушы халәттә ясаганнар. Менә тип-тигез итеп, ничә ел торып, аны бер җире дә кекерәймәгән. Бу мүкләре дә шул вакыттагы Әйе, әйе, әйе. Мүкләре дә шул вакыттагы мүкләр. Әлхәмдүлилләһ, шуңа күрә бу мәчетне эчтән яисә тыштан тышларга тышлап, аның тарихилыгын югалтасы килмәгән иде. Гыйбадәтханәне әле дә утын белән ягалар. Саланың икенче таш мәчетендә ремонт барганда халык намазларга монда йөргән. Гаетләрдә халык күп булу сәбәпле бу мәчетне дә ачалар. Кыш көне монда умарта кирәк-яракларын һәм бал аерткычларын саклыйлар. Совет чорында да мәчет базында колхоз умарталарын саклаганнар. Шуңа күрә мәчеткә керсәң, менә әзрәк шушындый бал, шушы кәрәз исе дә килә. Ул тоже үзенә күрә бер тәмле ис бирә. Хәзер инде мәчетне җәй көне балаларга мәдрәсә итеп тотарга ниятлиләр. Менә 2002 елда инде шушы 1100 еллык мәдрәсә Ильяс хәзрәт җибәргәч, шушы мәчеттә, шушы залда балалар белән ураза аенда дәресләр укып, кич белән төннәр кунып, ихтикаф дип атала инде Рамазан аенда, аларның күңелләренә бик кереп калды шушы вакыт. Гыйбадәтханәнең идәне һәм түшәме, миче элеккеге ысул белән төзелгән. Ягып мичне томалаганнан соң да җылы бер тәүлек буе сакланып тора. Бинаны аның тарихи кыяфәтенә зыян китермичә генә бераз төзекләндерү нияте дә бар. Ярыкларны сылап, мүкләрен яңартып, тәрәзәләрен дә алыштырырга телиләр. Әлеге эшкә бу авылның төп иганәчесе булган ферма башлыгы Рәшит Гафиулла улы белән бергә алынырга уйлыйлар. Манарасын инде бу гасыр башында ук алыштырып куйганнар. Без анда да менеп карадык. Монда менү моннан булган, анда хәл үзгәртелде инде. Анда манарага менү урыны бетерелде. Манарада төрле якка тәрәзәләр ачылып торган аның. Шул тәрәзәләрдән азанны әйткәннәр. Менә элек менә бу баскыч, ул манарага менеп китә торган булган. Манарасы янына якынрак килеп җитәрәк уйламаган җирдән операторыбызның туп-тулы батареялы камерасындагы уты сүнде. Әлеге сәер вакыйгадан соң мәчет манарасыннан төшү ягын карадык һәм туп-туры әлеге мәчетне салдырган Гыйззәтулла бай күмелгән җиргә барырга ниятләдек. Каберенә барганчы Нияз хәзрәт Гыйззәтулла бай турында кызык мәгълүмат сөйләде. Үлер алдыннан йомырка короле банкрот хәлендә булган икән. Барысы да чит илгә китүче корабтан башлана. Англиягә бара торган пароходның боцманы күбрәк табыш алып кайтыр өчен йомырка әрҗәләрен тиешенчә 6 рәт итеп түгел, 20 рәт итеп күтәреп куя. Һәм алар юлда изелеп бетә. Ә аннан соң аның такта яру заводы да яна. Шул хәлләрдән соң Гыйззәтулла байның хәле начарая да, ул 66 яшендә фани дөньядан китеп бара. Безне шушында күрсәгез, безнең өчен дуа, дуадан калдырмагыз дип инде язылган. Инде Аллаһ ризалыгы өчен дип инде дугаларны кылып куйык. Я Раббым Аллаһ, шушы җирлектә, шушы зиратта дога өмет итеп торган, инде шушы Гыйззәтулла Хамидулла гаиләсеннән дога өмет иткән һәм дә аның үзенә, я Раббал галәмин, рухларына ир рухларын шат кылсаң иде, бу каберләрен киң һәм дә нурлы кылсаң иде, ахыргы урыннарын, я Раббал галәмин, үзеңнең олуг фирдәүс җәннәтләрендә кылсаң иде, я Раббал галәмин, җәһәннәм утларыннан, газапларыннан сакласаң, я Раббал галәмин. Аллаһумма раббана тақаббал минна иннака антас самиул галим. Аллаһумма раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Бирахматик. Гыйззәтулла бай Малмыж өязенең атаклы кешесе, хәйрияче, җәмәгать эшлеклесе. Ул булмаса, авыл халкының һәм саланың киләчәге бик аяныч булыр иде. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Иске Йөрек авылы, Киров өлкәсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Алга таба безнең чыгарылышта. Татарстан Яңа гасыр компаниясенә 20 ел тарихи кадр сәхифәсе. Республикабызда Татарстан радио телевидение компаниясе эшләгән чагында, йомшак итеп әйткәндә, күпме каршылыклар, күпме бәхәсләр булган. Бусы үзе бер тарих. Томскида вокалчылар бәйгесе. Подготовка шла очень тяжело, все песни мы учили, разучивали, разучивали танцы. И вот пришли к исходному результату. Я считаю, что это результат довольно достойный. Бөтен дөньяга сибелеп яшәгән милләттәшләребезне таныту, җыю, берләштерү максатыннан барлыкка килгән Татарстан Яңа гасыр каналына 20 ел. Тарихи кадр сәхифәсендә телевидение тарихына багышланган чыгарылыш. Сүз танылган дикторыбыз Рөстәм Нәбиуллинга. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Республикабызда Татарстан радио телевидение компаниясе эшләгән чагында, йомшак итеп әйткәндә, күпме каршылыклар, күпме бәхәсләр булган. Бусы үзе бер тарих. Менә хәзер берничә шул заманда чыккан газетлардагы материалларны күз алдына китерәм. Мәсәлән, 1998 елда Борис Николаевич Ельцинның Россиядәге бөтен электрон мәгълүмат чараларын бергә туплап, бергә буйсындырып эшләү таләбен куйганнан соң 98 елда Михаил Швыдкой Татарстанга килеп, менә шушы мәсьәләне хәл итәргә үз ягында билгеле тырышкан. Менә хәзер шул вакытта чыккан телеканал Татарстан на том же месте и в тот же час дигән председателе Илшат Әминов белән бик зур әңгәмә урнаштырылды. Ә сөйләшү барышы аерым тарихтыр. Бу урында, хөрмәтле тамашачыларыбыз, республикабызның беренче президенты Минтимер Шәрипович Шәймиевнең алдан күрүчәнлеге, зирәк фикер йөртүе белән шул кадәр кирәкле мәсьәлә 1992 елда республикада эшләүче менә шушы каналны Татарстан буйсынуында, Татарстан карамагына күчергән указы булган. Булды. Менә хәзер 98 елда Швидкой килә. Татарстанны да йомшак итеп әйткәндә янә шунда берләштерү. Турысын әйткәндә буйсындыру. Монда инде бөтенесен Россия күләмендәге мәгълүмат чараларында бөтен информация башта анда, ә үзеңә нәрсә кала шул. Бик зур бәхәсләрдән соң Минтимер Шәриповның катнашы аркасында бу мәсьәлә хәл ителә. Беренчедән, ВКТРК составына керә торган Татарстан телерадиокомпаниясе үз каналында эшли. Ә инде хәзер, чөнки бу Мәскәү ешлыгында иде. Хәзер инде шуңа параллель рәвештә республикада финансланган, бөтен техник чаралар республика карамагында булган яңа канал оештыру турында килешү була. 2000 елда Добродеев килә. Каты бәхәс булгандыр. Шуннан соң телепространство Казань и Москва договорились дигән бик мәгънәле мәкалә басыла. Менә шуннан соң инде үзебез әле телерадиокомпания булган вакытта да ТНВга кадәр теләсәң параллель рәвештә ВГТРга буйсынган Татарстан тапшыруларына карап була иде. Шул ук вакытта үзебезнең каналларында да карап була. Менә шушылай без ТНВны оештыруга кадәр менә шулай эшләдек. Хөрмәтле тамашачылар, менә күз алдында шушы ике каналның эшен көн саен күргәч, алар арасында яшәгәч, эшләгәч, һәрберсе турында аерым-аерым җентекләп таныштырасы килә. Әйдәгез, бу турыда киләсе очрашуларда дәвам иттеребез. Буыннар арасындагы батл Томас татар вокалчылар бренды. Бу бәйге узган иҗади сезонда старт алды. Ул вакытта җиңү өчен өлкән һәм урта буын көрәште. Быел пьедесталның иң югары баскычына менәргә кече буын үз теләкләрен белдерде. Алар җиңүче булыр өчен нинди экспериментларга иреште, нинди алымнар кулланды, Елена Софиуллина ачыклады. Барлык тармакларда эшләүче халыкны ял иттерде Томскида икенче тапкыр оештырылган төрле буын вокалчылар конкурсы. Төркемнәр төрле булган кебек, аларның иҗаты да үзгә. Нурлы кызлар, алтын кил, чүбәләк җырчылары төрле музыка юнәлешләрен, стильләрне якын итә. Җанатучылар аларны тыңлап, сәгать ярым дәверендә күңел ачты. Ни пуха, ни пера и чистых ноток! Нурлы кызлар. Аларның иҗаты белән тамашачы күптән таныш. Күбесе сәхнәдән сөйләшә башлаганнан бирле төшми. Конкурсның беренче халык җырлары этабында алар ямансулап йөрергә булганнар. Алтын кий төркеме 3 катнашучыдан гына тора. Ләкин нинди? Алисә, Алсу, Нәзирә танылган һәм халык тарафыннан мәхәббәт яулаганнардан. Өченче команда Чүбәләк, Чулпан һәм Күбәләк коллективларының кушылуыннан барлыкка килә. Узган ел өлкәннәр арасында барган ярышны игътибар белән күзәтеп, тәҗрибә тупладык, диләр. Ә быел Мәскәүдә узган бәйгегә барыр алдыннан үзенә күрә генераль репетиция үткәрергә булганнар. Җавап көндәшләрне ышандырырлык булсын дип, Суда суданы хореография элементларын кулланып башкардылар. Суда, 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 Икенче тур кинофильмнарда җырланганнарга багышланды. Нурлы кызлар Наталья Варлейның аюлар турындагы җырын, Алтын көй Марина Ладынинага кушылып моңсулануга бирелсә, Чүбәләкләр Бремен музыкантларының дөнья буенча йөрүдән яхшырак нәрсә юк дигән җырны күтәренке күңел белән башкардылар. Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружат, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые дороги дороги. Фольклор этабында өлкән буын реванш алырга тырышса да, яшьләр аларга бирешмәде. Кайда дустым алып барым алма кыелган җиргә, бер җырламый булмас инде дуслар җыелган җиргә, бер җырламый булмас инде дуслар җыелган җиргә. Подготовка шла очень тяжело, все песни мы учили, разучивали, разучивали танцы. И вот пришли к исходному результату. Я считаю, что это результат довольно достойный. Жюри әгъзаларының беркетмәсендә һәр балл теркәлде, исәпләнде. Жюри рәисе, балалар табибы, хирург Рамил Юнусов үзе дә дүрт бала үстерә. Балалар командасы билгеле аңа якын. Я, поскольку детский, вообще изначально детский и хирург, и детский лор-врач, изначально я сразу, априори для меня это были дети. Вот, поэтому изначально я сразу болел за них, честное слово, вот, да, как есть. Тамашачылар арасында татар мәдәниятен саклау тәҗрибәсе зур булганнар да бар икәне ачыкланды. Мин бу татарский центрга мин үзем йөргән идем 50 ел тому назад. Әнвәр абый белән безнең руководитель иде. Аның хатыны күрдем залда утыра. Йөрдем мин күп, бер, бер, бер 5-7 ел, пока кияүгә чыкмадым, йөргән идем. Без авылларга йөргән идек татар концертлар белән. Так что мин беләм буны инде. Узнали только вчера, случайно с сайта, что будет такой концерт. Я показал девочкам эту информацию, и они прям говорят, мы, папа, хотим. Потому что они тоже ходят сюда, периодически занимаются, тоже вот, хотят выступать, продолжать культуру. Вот поэтому привлекаем молодежь. Мондый мәдәни вакыйгалар һичшиксез буыннар бәйләнешен ныгыта. Ә бүген төп җиңүче булган чүбәләкләргә кул чабып, аларны алкышлап, халык иҗатының киләчәге барлыгы өчен шатланды тамашачылар. Томск шәһәреннән Елена Софиуллина, Татарлар. Бүгенгә әзерләнгән сюжетлар шулар иде. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез, сәяхәтләр кылабыз. Авырлыкларга бирешмичә, изге гамәлләр кылып татар булуыбыз белән горурланып яшик. Исән имин булыгыз.